Дәрестә пайғамбарга карикатура ясауны балаларга күрсәткән укытучы үтерелә. Франция президенты дини темаларга карикатура ясауга каршы килмәвен белдерде. Нәрсә бу? Сүз иреге өчен көрәшүме, әллә кеше хисләрен кыерсытумы? Без бүген дә онлайн режимда эшлибез, кунакларыбыз Skype аша элемтәдә. Хәерле кич, исәнмесез, эфирда Таяныны тапшыруы студияда Алмаз Афиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Дөнья шын мәгънәсендә инде икегә бүленде дип әйтсәк тә була. Әлеге вакыйгалардан соң, менә бу Франциядагы вакыйгаларында һәм аның тирәсендә барган шау-шуны да инде күпләр ишеткәндер, ишетми калмаганнар бик сирәктер. Менә сезнең дә фикерне белеп үтәсе килә иде. Нәрсә бу? Ниндидер бер зур шау-шуның башымы, әллә инде шундый аерым бер мисал гына микән? Ремзил әфәнде, сез ничек уйлыйсыз? Бу башы түгел, дәвамы, чөнки мондый проблеманың туганы бар электә һәм туачак та бу. Чөнки һәр глобализация заманы. Шул вакытта берәүләр уйлагандыр, дини мәсьәләләр, кешеләрнең ышанычлары, ниндидер традициялар онытылыр, барысы да продвинутый илләрдәге кебек булыр дип. Киресенчә, һәм имансызлык дип саналган терминнар әлеге кайбер илләрдәге демократия гамәлләрендә дә күренә. Шуңа күрә моңа күптән әзер булырга кирәк һәм хәзергә дә әле диннәр ара, милләтләр ара чыга торган конфликтның моделе бу. Шуңа күрә бик куркыныч хәл һәм бу очраклык түгел, чөнки димәк кешеләрнең күңелләрендә каршылык бар. Моны өйрәнергә дә кирәк һәм әле җәмәгатьчелек, төрле яктагы җәмәгатьчелек әзер түгел дип уйлыйм. Монда бит әле аңларга кирәк, бу хәзер ниндидер яңа яссылыкка күчте. Моңа кадәр сүзләр булса да, әле мондый дәрәҗәдә шул ук дәүләт җитәкчеләре арасында булган мөнәсәбәтләрдә әллә ни чагылмый иде ул. Рафик әфәнде, менә хәзерге сәясәттә шулай ук дини мотивлар кереп, нәкъ менә шул ук демократия белән дин арасындагы ниндидер каршылыклар туа дип саныйсызмы? Мышыннан да, монда Ремзил әфәнде белән килешергә була инде, бу нинди дә булса процессларның башы түгел, дәвамы дип әйтергә була. Монда ике яссылыкны без бик яхшы күрәбез. Беренчесе ул цивилизациялар каршылыгы. Бер яктан инде ислам дөньясы, икенче яктан Европа. Икенче проблема ул да булса Европаның ички үз проблемалары. Европа чөнки 90-нчы елларда бит инде ул 80-нчы елларда дөресрәге. Ул менә безгә арзан эшче кешеләр кирәк. Шуңа күрә без аларны китертик. Аннан соң Европа картая, без демографик проблемаларны да шул мөселман илләреннән килгән яшьләр белән әзрәк хәл итәрбез дип алар китергәннәр иде. Ләкин менә ул мультикультурализмнан инде алар баш тарттылар. Ягъни менә бу бер казанда кайнатып, булгатып, Европада инде Европаны яңартып җибәрү ул килеп чыкмады. Һәм шуңа күрә дә инде менә Европада ул мөселманнар үзләренең менә шушы конфессиональ, этник теге идентичностьларын югалтырга теләмиләр. Һәм шуңа күрә дә бу хәзер инде Европада гомумән бу проблема белән нишләргә белми. Һәм шуңа күрә дә инде менә Франциядә барган процесслар, Макронның инде менә бу инде мөселманнарга каршы чыгуы, аннары инде үзенең сүзенең кире алуы, бүгенге көндә менә нинди дә модель юклыгын без яхшы күрәбез бу мәсьәләләрне хәл итүдә әле. Ләкин бу бик зур резонанс уятты бит. Һәм төрле илләрдә инде шул ук, мәсәлән, Макронга каршы да аерым хәрәкәтләр була башлады, митинглар, аның портретын яндыралар, шул ук Мәскәүдә дә һәм без күреп киткәнчә башка илләрдә дә булды ул хәлләр. Яндырып, монда яңадан ниндидер әле курбаннар да барлыкка килә бит. Руслан, ничек уйлыйсың, менә бу Европаның толерантлык, шул ук демократия өчен көрәшүдә дип әйтерлек, ни өчен курбаннар барлыкка килә һәм ни өчен шундый яссылыкка һәм дәрәҗәгә күчә башладылар алар әлеге темада? Кешелек дөньясы гомумән корбан белән бәйле. Бу бер, икенчесе барлык цивилизациялар кризис кичерә. Ансы менә Рафик әфәнде әйтеп китте. Чыннан да Европа либераль демократиядә кризис кичерә, кызганычка каршы. Аннан соң ислам дөньясы күтәрелә башлый, ул үзенең сәяси субъектлыгын эзли. Һәм Франция ул инде билгеле 200 елдан артык секуляризм идеологиясын алга сөрә. Шул вакытта ул зур колониаль ил буларак күп кенә мөселманнарны, мөселман булмаган халыкларында Африкадан мәсәлән җәлеп итте, үзенә чакырды һәм инде аларны француз сәяси гражданлык милләте буларак бер казанга кайнатып чыгармакчы булды. Килеп чыкмады. Һәм инде алар яңадан бийек француз революция заманына
кайтырга теләделәр, актив рәвештә дин белән көрәшергә. Ул инде элеккеге президент Николя Саркози заманынан килә ул әйбер. Һәм инде менә бу Макрон һәм Шарли Абдо чыгарган бу хәшәрәт рәсемнәр миңа калса ул провокация, чөнки Макрон да аны белә иде шундый реакция булуын. Ни өчен аны эшләделәр, минем өчен зур сорау. Чөнки яңадан ислам дөньясын шулай куарттырып, чыгарып, махсус үзенә шундый аны дошман итеп, индер менә геосәяси уеннар алып барыла минемчә. Һәм инде монда әйтергә кирәк, Макронның монда сайлау алды кампаниясы, шуңа күрә бәлки бу әйбер белән дә бәйле. Ну, менә бу уйнаудан уйнап килеп чыкты, һәм инде ниндер киртәләрдән чыгып китте бу әйбер. Син әйттең, Руслан, режимнар кризис кичерә дип, ләкин Макрон сүзләренә караганда ул бит әле киресенчә монда ислам дөньясы кризис кичерә дигән фикер. Бу нәрсә үз-үзеңне саклау режимында башкарылган һәм әйтелгән сүзләрме, әллә монда шулай ук ниндидер уйланырлык җирлек бармы? Махсус әйтелгән сүзләрме бу ислам дөньясы турында? Махсус әйтелгән, ул бәлки теге психология белән бәйле, үзеңнең проблемаң булганда син башка кешенең проблемасын эзлисең, башка кешенең күзендә бүрәнә эзлисең. Шуңа күрә монда да шул әйбер. Әлбәттә, гомумән әйткәндә, кризис сүзе грек теленнән алганда ул бер этаптан икенче этапка күчү дигән әйбер. Шуңа күрә ислам дөньясы икенче этапка күчә, әлбәттә, монда теге, әгәр дә без терминологик яктан карасак, шулай. Но үзе Франция җәмгыяте кризис кичерәнсе мәгълүм, алар үзләре дә аны аңлый. Һәм моны бөтен кеше дә аңлыйдыр. Ремзил әфәнде. Европада исламның хәле аныңа мөнәсәбәт турында әзгенә соңрак сөйләшербез. Башта шушы Европа турында сөйләшәбез икән, күренеп тора бер яңа күренеш. Минем өчен көтелмәгән күренеш ул. Милләтчелек. Хәтерлисезме? Le Pen Франциядә милләтчелек бик күптәннән күтәрелеп китте. Австриядә күтәрелде. Германиядә аны тотып торалар, анда да потенциал бар. Bütün illerde de, hatta Rusya'da da anda hal var ol. Buna Avrupa illerinde milletçilik kotarılığı hem tüzümsüzlükünün artığı galameti var, hem bu zor kriz. Multikulturalizm barıp çıkmadı deyip etken lozungunu minimşe Germanya etti, Merkel de etti. Lakin onlar bit Germanya'da 4-5 milyon Türk'ünü koytarıp vermiyorlar. Hem bir güne ilde çista bir millette güne yaşırga tilemiyorlar, çünkü onlarga kirek migrantlar, işletirge kirek onlarga. Şuna göre multikulturalizm özünü aklamadı. Ul biterge tiyiş diyen çakırı ul söz oynatuğuna. Şınlıkta ise küp milletlilik ul bar, ul real hal hem tağı da kübriyat bulacak. Çünkü demografik sebepler arkasında başka illerden kilu da bula. Niçeginde ul bir milletlilik ile ul bit rasizm bula. Rusya'da da, Avrupa'da da ul mümkün hal tuğul. Nәк менә шушы мультикультурализмны якларга кирәк, ул үзендә якларга тиеш, һәм сыенып, түзеп яшәү идеологиясын күтәрәсе урынга шундый түземсезлек галәмәте килеп чыкты да, аңа каршы шундый көчле һәм шундый куркыныч һәм яман гайрәт белән ислам компоненты килеп керә дә, менә сиңа конфликт, менә сиңа бөтен дөнья конфликты, диннәр арасы конфликты. Шуңа күрә мин әйтәм, менә шушы мультикультурализмны тәнкыйтьләү, аннан ваз кичү, ул сугыш, атом сугышы кебек куркыныч әйбер. Чын мәгънәсендә шулай, һәм әгәр дә без инде шул ислам дөньясына әйләнеп кайтсак, Рафик әфәнде, менә Макронның сүзләрен, ул бит инде аны кире какса да аннары, сез мине дөрес аңламадыгыз, янәсе, мин башка мәгънәне салган идем, ләкин ул аны бит инде уйлап эшләгән, һәм ул барыбер нәтиҗәләрен белергә тиеш иде, чөнки бөтен дөнья буйлап шул ук мәсәлән, хәтта ил җитәкчеләр арасында да без монда шул ук Рәҗәп Эрдоганны алсак та барыбер тавыш куып шундый дәрәҗәгә җитер иде. Ни өчен менә ул аны белә торып та шулай башкарды икән? Моның сәбәпләрен нәрсәдән күрәсез? Чыннан да менә Руслан әйтте, аның сәбәпләрен әле ул сайлау алды, бер күренешеме, чөнки Франция инде ул мөселман илләрендә үзенең былай да бик зур булмаган йогынтысын шактый киметә башлады. Ул чыннан да бик аңлашылмый торган процесс, чөнки менә Францияны үзен алсак, Франциядә бүген 5 миллионнан 7 миллионга кадәр мөселман яши, 59 миллионлы Франциядә, ул 10% дигән сүз. Бүген Франциядә 2200-дән артык мәчет бар. Һәм шуңа күрә Франция өчен ислам бит инде ул нинди дә булса читкә күренеш түгел. Инде шуңа күрә Макронның чыгып менә мөселманнарга каршы шулай ниндидер фикерләр әйтү ул аңлашылмый. Чөнки аның инде 10% алар
din sonu ягыннан Европада инде католиклардан кала мөселманнар икенче урында баралар. Ул ишке тормышы хәзер Франциянең мөселманнар. Һәм шуңа күрә дә менә үзен булай тотушы, әлбәттә ул бик аңлашылып җитми инде ул. Бәлки инде ул үзенең менә шушы сайлау алды позицияларын ныгытып җибәрергә уйлагандыр, ләкин инде ул шактый тәҗрибәле сәясәтче, ул дөньяда булачак процессларны аңларга тиеш булгандыр. Без күреп торабыз инде мөселман дөньясында. Шуннан да бик зур гауга купты, ләкин аның төрле яклары бар инде. Мәсәлән, Сауд Арабистаныннан инде аның янына килеп, аның белән сөйләшү дә булды. Бөтен мөселман дөньясы бәлки ул шушы уенга да инангандыр. Монда халык урамга чыгып бәлки мине сүгәр, минем портретымны таптарлар, ләкин сәясәт уены ул икенче уен, җитәкчеләрнең фикере бар дип тә уйлагандыр. Һәм шуннан да әле менә бүген монда тагын ачык итеп Макронның позициясына теге объектив бәя бирү шактый авыр. Ул төрле факторларга таянгандыр, ләкин күреп торабыз, мөгаен ул уйлаганча бармагандыр инде ул процесслар дип әйтергә була, чөнки бик күпләп француз товарларыннан баш тарта башладылар. Икътисад ягыннан да инде аның бик зур булмас инде ул, әлбәттә, ләкин шулай да нинди дә булса искәре нәтиҗәләргә китерү мөмкин. Һәм бүген чыннан да ул дөньяны шактый тавыш куптарды дип әйтергә була. Дөрес, инде ул нинди дә булса бүген генә чыккан яңалыклар түгел, инде ул вакыт-вакыт Шарли Эбдо буенча инде аларның карикатуралары буенча бер вакыт ул шау-шу булып алган иде, ул хәзер тагын кабатлана. Менә монда әлбәттә Макронның позициясе шактый инде. Һәм әле моның сәяси нәтиҗәләре дә бәлки алда тагын да зурак яңгырар, менә карикатураларның күче турында рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяну нокта тапшыруы. Без бүген әлбәттә инде Франциядә булган хәлләр турында сөйләшәбез. Реклама киткәнче күпмедер дәрәҗәдә әйтә башладык. Руслан, бу карикатуралар белән дә беренче генә мисал түгел бит инде. Моңа кадәр дә булган иде хәлләр. Менә чын мәгънәсендә әлеге карикатуралар хәзерге вакытта дип әйтик, без мәгълүмат чорында яшибез бит инде һәм мәгълүмат бик тиз тарала, ул шул ук илләр, дәүләтләр арасында да. Менә бу дини һәм аерым алганда исламга багышланган карикатураларның сәяси көче нәрсәдә дип саныйсың син? Ну, сәяси көче шул провокация. Чөнки бу әйберне гамәлне эшләүчеләр әлбәттә мөселманнарның нидер реакциясын булуын беләләр әлбәттә. Мин искәртеп әйтәм, Шарли Эбдо журналының казанышы нидә иде, ничек калкып чыкты ул? Бер 8 ел элек ул Николя Саркозиның малайына карата бер карикатура ясады анда бер кеше, анда эшләүче кеше. Скандал булып алды, бу кешегә эш кузгаттылар, һәм шуннан соң менә бу Шарли Эбдо килеп чыкты. Аннан соң кинәт кенә аны ничектер чыгара башладылар, анда медиа ярдәм бирә башладылар, һәм менә бу русча әйткәндә раскрутка аркасында ул ничектер менә сәяси ясылыкта бер урын яулап алды. Һәм аны нитә башладылар, куллана башладылар бу Шарли Эбдоны. Миңа калса, бу махсус ниндер кешеләрнең бер шундый механизмы. Чөнки булай гына ниндидер кеше белмәгән журнал, карикатуралар ясап, алар бит инде беләләр, мөселманнар килеп аларнан да төрле яклап ниндидер яза ясарга мөмкиннәр. Шуңа күрә бу айрым зур кешеләрнең гамәле. Әлбәттә, Франция сәяси культурасында ул әйбер бар, юк дип әйтеп булмый. Һәм монда бит әле Россияның танылган кешеләренең фикеренә дә игътибар итәргә кирәктер, чөнки мәсәлән шул ук Познер, инде Франциядә яшәгән кеше буларак та ул әйтә, мәсәлән, башка илләрне шул ук Франция белән чагыштырырга ярамый ди ул. Анда инде пәйгамбәрләргә карикатура ясау тыелмаган ди. Мәсәлән, шул ук Ксения Собчак әле бөтенләй геройга тиңли Макронны. Хабиб Нурмагомедов, мәсәлән, һәм Рамзан Кадыровлар киресенчә алар инде дини кешеләр буларак инде үз позицияләрен шулай ук белдерде. Римзил әфәнде, менә әлеге вакыйгадан шулай ук танылган кешеләр, инде күп санлы үзләренең язылучылары булган кешеләр пиар ясыймы? Әле алар чын мәгънәсендә шулай ук инде кыздырып җибәреп, ниндидер үзләренә карата, мәсәлән, тагын тискәре фикерләр ишетергә телим икән? Беренче чиратта әлбәттә пиар. Ни өчендер
Собчакка кирәк, башка шанслары юк, ул бик ультрарадикал, демократ булып күренергә тели. Познерда әлбәттә французда үскән кеше буларак үзенең безнең Россия кешесе түгел икәнен күрсәтергә тели. Шул вакытта ул мөгаен аларның күңелендә бернинди принцип та юктыр. Чөнки Собчак Казанга килеп Татарстанны яклап бирде, президентлыкка чыккан вакытта бик каты демократ булды. Бу барыбер сәяси уеннарның бер уены гына. Ягъни хәзерге тагы бер мода бар, сәяси радикализм. Бездә бар Жириновский бик кыю гына әйтә инде. Американың хәзерге президенты да тавышланып шулай балҗия үзенең ничек акыллылыгын, кыюлыгын күрсәтә. Бу да шундый ук галәмәт, ләкин мөселманнар белән үзенең яшәгән, яраткан Франциясын каршы куюга гамәлен Познер мин гафу итә алмыйм. Мин аны бик зур хөрмәт белән карыйм, бик көчле журналист ул. Шул ук вакытта кайбер журналистлар әйтәләр, берничә дистә мең кешене куып чыгарырга кирәк ди. Чыгарыгыз, кертмәгез, законыгыз буенча хәрәкәт итегез. Җинаятьче булса, җинаятьчене тотыгыз. Чөнки бик ярамаган, күңелсез һәм имансыз гамәлләр булар. Бу да шулай ук шушы зур сугышка, зур конфликтка этәрә торган галәмәт. Бу да провокациядә катнашырга теләү, сияси максаттан катнашырга теләүчеләр бар икән. Шуны күрсәтә. Һәм монда ике яссылык булган аңлашылды, Рафик әфәнде. Монда динне һәм дәүләтне аерып карарга кирәкме? Чөнки күпләр бит инде аны мәсәлән әйтәләр, дәүләт җитәкчесе буларак без аны аңлыйбыз, ләкин дини яктан бик аңлап бетермибез дип. Монда барлык факторларны да исәпкә алырга кирәктер бит инде. Мәсәлән, шул ук сүзләрне әйткәндә дә һәм башка кешеләрдән реакция көткәндә дә. Әлбәттә, биредә дин дәүләттән аерылган булса да, ләкин бит әле сәясәт дигән әйбер, конституциональная политика, дини сәясәт бар. Һәм шуңа күрә дәүләт нинди генә булмасын, ул нинди генә демократик, инде атеистик, анда секуляр идеяларга таянып алга таба бармасын, ләкин аның инде менә шушы дин өлкәсендәге үзенең сәясәте булырга тиеш. Әгәр дә ул булмаса, инде менә без Франциядә күреп торабыз, инде ул дини сәясәт инде бик шикле күренә Макрон тарафыннан. Менә шуңа күрә дә инде ул дин ул дәүләттән аерылган, әйдәгез без инде динне читкә этәрик, biz dünyavi devlet deyip indi nice 200 yıldan artık biz indi dünyavi devlet bularak yaşayız deyip indi Fransız revolüsyonundan son bunda dinni çitke eteru ol hiç de dürüst adım tugil. Çünkü bugünkü günde her bir devletinin bigrek de indi monopoli konstisyonel devletlerinin, çok milletler yaşayan devletlerinin bigrek de Avrupa'da indi bir de yana Müslüman kişiler ötüp kirgen Avrupa için konfessional siyaset ol bik mühim. Hem şuna göre elbette biride indi siyaset bilen dinni ayırıp karau hiç de dürüst түгел. Франциянең киләчәген күз алсак, Руслан, ничек уйлыйсың? Менә монда әйттең, ул үзенең сайлау алды кампаниясын алып бара дип, ләкин моның нәтиҗәләре тагын да аянычлырак булырга мөмкин бит әле. Бөтенләй куркыныч ниндидер хәлләргә китереп чыгарырга мөмкин. Аның нәтиҗәләре турында уйланалармы? Һәм синеңчә нәрсәләр булырга мөмкин менә алга таба шул Франция белән? Монда беләсезме ни дәйбер? Менә Макрон ул яңа генерацияле кеше, сәясәтче. Элек анда мәсәлән Николя Саркози, Франсуа Олланд, алар инде дәүләт структураларында эшләгән сәясәтчеләр. Бу яшь кенә кеше кинәт кенә калкып чыкты. 40 ничә яшендә сәяси юганың тәҗрибәсе. Һәм инде ул шундый актив рәвештә эшли башлады. Путин белән дә нәрсәдер менә сөйләшеп алар бераз ызгышып алганнар. Гомумән аның тәҗрибәсе юк. Һәм монда да миңа калса сәяси тәҗрибәсе булмаган кеше шундый катлаулы илне, катлаулы җәмгыятьне алып бару, аны хөкем итү бик авырдыр. Бәлки киңәшчеләре дә юктыр, бәлки булган киңәшчеләре бик начардыр. Чөнки Франция өчен менә Рафик әфәнде әйтте бит инде 10% тирәсе мөселманнар, алар инде Франция кешеләр, аларның ата-бабалары шунда килеп урнашкан. Шуңа күрә алар үзләре мөселман булса да инде алар гражданнар буларак французлар. Үз билгеләнү дә аларның француз, но шул вакытта мөселман. Ул нормаль әйбер, мәсәлән, мин француз, христиан. Ну, әгәр дә мәсәлән Франция чыннан да әйтә менә Робеспьер заманыннан без инде хәзер дөньяви светский дәүләт. Ну, шул вакытта агрессив атеизм, агрессив секуляризм, ул да бит инде дин алар тарафыннан. Ни өчен дигәндә, чөнки әгәр дә сез диннәрне мәсәлән укытмыйсыз икән мәктәпләрдә, ни өчен балаларга бу карикатураларны мәктәптә укытырга, күрсәтергә кирәк?
Ни өчен? Бу бит инде ачыктан-ачык нәфрәт чыгару. Балаларга ни өчен ул кирәк, мәсәлән? Мин аны аңлап бетерә алмыйм. Минемчә, бу бик сәер әйбер, мәсәлән. Һәм монда бит әле әйе, нәкъ менә без бүгенге тапшыруда сөйләшмәгән Руслан сүз иреге турында да бара. Римзил әфәнде, сез шулай ук инде журналистларны тәрбияләгән остаз буларак, менә сүз ирегенең шулай ук инде аның күпмедер дәрәҗәдә шикләре булырга тиеш микән? Бу формальян караганда гына сүз иреге, мин карикатура белән теләсәк менә көләргә хакым бар дигән формальяктан андый әйбер бар ул. Ләкин ниндидер барыбер әхлакый норма бар. Әлбәттә, аңа җинаят, балта белән чара күрергә кирәк түгел. Менә кара, сүз иреге Россиядә бар, ләкин кабул ителде закон об оскорблении чувств верующих. Дини хисләрне мыскыл итү ярамый. Хәтта ул федераль закон буенча башка җирдә дә бар ул. Күз алдына китерик, әле нинди дә булса шул католик зур шушы изге кешене, яки анда Андрей Первозванный дигәнне Россиядә мыскыл итеп төшерергә, ничек тә шулай кылансалар, күрер идек, нәрсә эшләр иде. Әлбәттә, чарасын күргәндә кануни чара күрергә кирәк. Алай кызарга ярамый. Ләкин монда беләләр, әле көньяктан килгән менә бу мигрантларның, аларның әлеге психологиясын, аларның традицияларының, аларның фанатизмы барлыгын. Димәк, моны эшләгән кешеләр шушы фанатикларның реакциясын белә торып эшләгәннәр. Ягъни монда сүз иреге дип, шушы зур изге байракны күтәрү ул шушы сүз ирегенә үзенә зыян китерә. Монда Европа буларак аңлашылды, дөнья күләм вакыйгалар буларак шулай ук инде күпмедер ачыклык керде. Рафик әфәнде, менә безгә, мәсәлән, Россиядә яшәүчеләргә, аерым Татарстанга әлеге вакыйгада нинди сабак алырга кирәк? Чыннан да менә бит буларның нигезендә инде ул радикализм дигән әйбер бар инде. Без күпме генә инде монда Макронны тәнкыйтьләсәк тә, ул чыннан шулай дөрес тәнкыйтьлибез инде, аны алып барган сәясәте ул мәгънәсез. Менә монда бер мисал гына китерәм мин. Шул Макрон менә Франциядә булган вакыйгалардан соң, бер-ике көннән соң Бельгиядә бер укытучы дәрестә шушы карикатураларны күрсәтә башлаган. Бу мөселман баласының әтисе мәктәп администрациясенә мөрәҗәгать иткән. Мәктәп администрациясе бу программада каралмаган дип укытучыга шелтә белдереп бу проблема хәл иткән. Шуңа күрә менә ул проблеманы цивилизацияле хәл итү юллары да бар инде. Әлбәттә, ул шулай күп тора. Кызганычка каршы, менә бүген инде ул радикалләшү процессы бара. Радикалләшү бит инде ул менә традицион кыйммәтчелекләрнең юкка чыгуы. Теге яисә бу өлкәләрдә нинди дә булса кыйммәтчелекләр үтеп керү. Аны инде кешенең аңында, миндә бөтенләй эшкәртеп бетерә алмыйча радикалләшү процессы кызганычка каршы бүгенге көндә инде ул менә бер объектив күренешләрнең берсенә әйләнде. Но Россиядә дә кызганычка каршы процесслар бара инде. Мөселманнар арасында да менә без ул вакыйгаларны күреп алдык инде. Татарстанда да, Кукмары вакыйгаларында, мин кызганыч менә ул яшәрде дип әйтергә була ул. Инде ул радикалләшү күренеше. Яшьләр, мәктәп балаларында менә гаилә тәрбиясе дә, инде социаль челтәрләрнең йогынтысы да, бәлки инде менә безнең дә дин әһелләренең дә социаль челтәрләрдә һәм башка мәчетләрдә актив эшләп җиткермәвебездер инде. Процесслар бар һәм шуңа күрә дә инде бездә ниндидер законнар да бар. Шуңа күрә аларга таянып без тыныч кына яшик дигән әйбер кызганычка каршы ул бер илдә дә бүген була алмый. Чөнки менә ул процесслар инде сүз ирге белән генә дә түгел, бик күп факторларга, икътисади, сәяси, социаль һәм бик күп факторларга бәйле. Һәм шуңа күрә дә һичшиксез бу өлкәдә һәрвакыт инде улны менә пульс тотарга кирәк, ул проблемаларны алдан хәл итү юлларын эзләргә кирәк. Димәк, нәтиҗә ясап әйтсәк, Римзил әфәнде, менә бу без әйткән толерантлык, демократия, сәясәт һәм дин арасындагы шикләрне билгеләүдә сезнеңчә нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш? Таяну нуктасы булырга тиеш канунны хөрмәт итү. Бер-беребезгә башка халыкларны, милләтләрне хөрмәт итү. Мөселман вәкилләренә бүген менә бу безнең террор акты эшләгән безнең шушы мөселманнарга карата шулай ук әйтәсе килә. Андый закон бозып, кан куеп эшләгән нәрсә иң беренче кемгә зыян китерә? Мөселман диненә, миллиард мөселман кешесенә ышанычны киметә. Шуңа күрә бу гамәлләрдән мондый адамнар ясаганда, бер сүз әйткәндә дә әлбәттә саклык күрсәтергә кирәк канун нигезендә һәм бернинди самосуд булмаска тиеш. Булган хәлдә кем ясаган һәм аның диненә, халкына күбрәк зыян килә.
һәм бөтен дөнья кешелеккә каршы да җинаять. Бер кешене үтерү ул бөтен кешелекне үтерү белән тигез диләр бит. Безне белән булганыгыз өчен һәм фикерләрегез белән уртаклашканыгыз өчен барыгызга да бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Иң куркынычы сүз иреге яки дини мәсьәләләр өчен бәхәс алып барганда ул корбаннар булу. Нәтиҗәләр тагын да аянычлырак булмасын иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.